мәктәп яшенә җитеп, беренче әлифбаны кулгаттып, тел өйрәнә башлаганнан дип әйтик. Без Габдулла Тукайны туган телебезнең символы буларак кабул итәбез бит инде. Тукай иҗатына киңрәк анализлар, киңрәк ачыклык кертә барганнан соң, аның чыннан да искиткеч милләт җанлы һәм тел кадерен белеп, һәм ул телнең фәлсәфи нечкәлеген, эчтәлеген дәрәҗәсен шуның кадәр дәрәҗәдә югары таныган һәм шуны үз теле белән халыкка җиткерә алган шәхес буларак кабул иттек бит инде. Татар телен саклау, аны үстерү, аның камиллеген яңадан да күтәрү мәсьәләсендә без көн сайын Тукай белән очрашабыз. Күңелебез белән көн сайын Тукай белән очрашабыз. Менә Тукай образы аша без күңелебезгә сеңдерергә тиеш ана телебезнең, туган телебезнең, безнең ниндидер матди ихтияҗыбыз түгел, безнең күңел ихтияҗыбыз буларак, яшәү рәвешебез, ул безнең менә рухи байлыгыбыз буларак кабул итүебезне таләп итә.